Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүген 1 сентябрь. Шушы минутларда чәчәк бәйләме тоткан балалар, аларны дулкынланып озата килгән ата-аналар һәм инде әлбәттә укытучылар мәктәп, гимназияләрдә белем көне тантанасында. Бәйрәм уңаеннан бүгенге вәгазебезне исламда белем фазиләтләренә багышларга булдык. Аны вәгаз телевизион ачык конкурсына Әхмәт хәзрәт Фәйзуллин язып җибәрде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгаләнең беренче әмер булып, беренче аятында әйтелә, беренче ингән аятында «Иқра» дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни укы. Һәм дин галимнәре аңлатуынча, монда инде Коръән уку белән генә шикләнми. Монда инде бу укы дигән әмер ул күпкә тирәнрәк мәгънәдә килә. Монда инде Коръән укып, гаҗәеп матурлыкка сокланып, һәм инде җирдәге һәм күкләрдәге мәхлукларның тирлегенә сокланып, Аллаһ Тәгалә турында уйла, фикерлә һәм белем ал дигәнне аңлата. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бер хадисендә «Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслиматин». Ягъни гыйлем алу һәрбер мусульман һәм ир белән хатын кызга фарыз булып тиешле, ягъни гыйлем алу һәрбер мусульман кешесенә фарыз булып тора. Башка бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кемдә кем өеннән гыйлем алу нияте белән чыкса, Аллаһ Тәгалә шул кешегә җәннәткә юлны җиңеләйтә дигән. Бишектән алып ләхәткә кадәр гыйлем ал юкка гына әйтмәгәннәрдер. Һәм инде менә бу баланың табигый кызыксыну сәләте шул кадәр көчле ки, әгәр дә кешеләр моны саклап кала алсайды, алар дөрестән дә зур галим булырлар иде. Һәм менә бу сәләтне, ягъни кызыксыну сәләтен балаларда саклап калу, тәрбияләү, үстерү, бу инде ата-ананың бурычы булып тора. Чөнки бу мәсьәләдә салкын карасак, инде киләчәктә бу зур бәләгә китергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә сакласын. Һәм инде монда тагын бер нәрсә бар. Менә мәсәлән, кайбер кешеләр инде минем галим буласы килми, миңа дин турында артык гыйлем нәрсәгә дип әйтүчеләр дә бар. Бу бер ялгыш фикер һәм шуннан да шайтанның адаштыру булып тора. Чөнки ислам дине ул яшәү рәвеше. Коръәни Кәрим ул инде менә бу яшәү рәвешенең кагыйдәләре булып тора. Пәйгамбәребезнең сөннәте ул инде менә бу яшәү рәвешенең бер аңлатмасы булып тора. Дин гыйлеме һәм дөньяви гыйлем алар бер-берсен туландырып тора. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка агачтан бер яфрак та төшми. Шуңа күрә бөтен фәннәр, бөтен гыйлемнәр, мәсәлән, физика булсын, химия булсын, математика булсын, биология булсын, алар Аллаһ Тәгалә тарафыннан җир йөзендә куйган кагыйдәләрен өйрәнә. Шуңа күрә менә бу бөтен фәннәр дә алар инде дин гыйлемен өйрәнер өчен ярдәм итә. Кайбер кешеләр, мәсәлән, гыйлем алу авыр дип ташлаучылар да күп. Монда инде шуңа күрә иң беренче чиратта балаларыбызга гыйлемне сөючәнлек, инде гыйлемне ярату сыйфатларын тәрбияләү бик мөһим булып тора. Һәм картлар исә инде алар хәтер начар дип зарлана. Монда инде 60-та да, 70-тә дә, 80-дә дә яңа нинди булса эш, һөнәр үзләштерүче картлар да бар. Шуңа күрә монда инде иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Теләп кирәк. Ягъни башлап җибәрү кирәк. Чөнки гарәпләрдә дә мәсәлән шундый әйтем бар, башланган эш, беткән эш дигән әйтем бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә гыйлемгә омтылучанлык бирсен һәм инде шушы гыйлемнәрне алып кешеләргә дә файда китергә һәм инде ахират көнендә, кыямәт көнендә шуның нәтиҗәсен күреп инде шатланырга да насыйп булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гыйлем алу һәм аны халыкка тарату әҗер саваплы гамәл. Аллаһ яраткан кешесенә гыйлем бирер һәм яраткан кешесенә шул гыйлемне тарату мөмкинлеген бирер. Мондый югарлыкка ирешү олы бәхет. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, белем ачкычлары теләп, җомга вәгазе чыгарылышын тәмамлыйм. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.